Güzle Gunyel Kizgisi. Güzle fikir yüzağına süz aşkışı. Canlı sülem, ihlas aralaşı. Güzge güz karaşıp tapşırığında. Jır, mom, şunday motor tüşünşelet. Her kümelde yaşay, mom da, jır da. Eytik, tabiqatten birgen sələti bilen jırlay birgen kişi, tavuşu bilen işittirə. Kimdir jırlay almayken, ol kümelinde tibiratıp yürü, kili barı bir jırlap yürü. Jır bir kimni de bir taraf kaldır almay, hatta o bir qatı bəğirlilerini de rida. İyi bəxitli deyindi şul jırlay bilgendi xalq arasından kimdir dürüst bit dostlar. Çünkü mında, jırda, yafraq qıştırdavları, ağaç şaulavları, şişme şıltıravları, tavuşları, yürekleri bizge sinip kalgan, yakın bulgan. Hem uz itken jırşıbız jırlap jibereyken idebiz mi, dıştabız mı, ya ki maşinada koyadır yolga gidip barışma. Xalati bizge tinjir bulsa bigerek de tiz ök radiyalgışına aşıp jiberebiz. Şul jırlarımızını kabul etebilgen tomoşa şim bilen aşkınıp dağın Başkırtıstan'a ışıraşuğa kildim de siz yaratıp ülgürgen popüler, yaş buluğuna qaramastan bilgeli tanılgan jırşı İlzide Qısman. Hayırlı saatte İlzide. İsemsiz İfapa, İsemsiz Hürmetli Tuğan Tel kanalın qaraşı tomoşaşılarımız. İlzide indi birinci tapqırına tügül, bizden közge köz qarashıp tapşuruğunda şuna kure, ol bile indi aşıqtan aşıq közge köz qarap bütün sirlerin bizge tügerge kilgendir deyip şanası kile. İlzide, bir motor kütarilişte gürlep qazan konsertlerin uzdı. Suqlanıp qaradım. Lenin Mədəniyyət yurtunda şu kadar şeşeklerge kumdiler. Mine indi Başkırtistan tamaşaçısı aldığında da yanadan yana jırların bilesin, əliden əli kilip durasın, şakırılı bulu bizim Tuğan Tel kanalı seni bir hürmet ite zorlap şakırıp duras olay bitindi. Hem indi senin sosyal şiddetlerde mine neden başlayısı kile. Bir arağ jirde sen bir katı hatta özünün sözün bilen eytem kırtu yanalıq var degen eden. Aşıldım indi imin yıklayalım yattım. Әйе, мен аны ВКонтакте-да уже шығарған едім. Инстаграмда әлі мен кеше ғана шығардым. Ол жаңалығымды, бұл барлық жырларымда топланған флешкам шықты. Менің ішім бик крутой енді басқа артистлардың енді әлінше флешкалары шыққандыр, лекин менің әлі бұл бірінші флешка форматында бірінші шығарылышым, соңа көре менің ішім крутой болған шығар жаздым енді. Бұл социал желілерден ерақлашмаса, қазір біз тілесек те тілемесек те біз шунда Sonda uyuşkanlık bilen yaşı, artist halkı da hem artistin yaratkan tamaşaçı da birige elden elikire yazıla müneminde bir kızık sınıp seni kuzetem şulay bitinde. Eyde şundan şul direlerden eydik. Sen iş sirlerini bir aşıp salatırganlardan tüğül. Şulay mı? Dres eytem mi? Ye. Meninden özümünün patpişiklerim de eyte birek sirlisiz de şulay deyip yazgaş, şulay tagi turdan tura mena yazgaş indi. Qay vaqit bir aşılıp kitem, özüm turunda faktlarını dizem. Lekin mine bütün neyge aşılıp kitken kişini özüm bir kere atmayayım. Tegi okulan kitap şekelle kızıgı bitken gibi. Şuna göre bütün neyde bütün işlerlerini aşıp salını bir anlap da bitirmeyim. Şuna göre indi kızıqlı deyip duyulan icat yönelişindeki evlerine kubire koyar atırışam. Şəxsi turmuşumunu bütün neyde koymayayım diyerlik. Şəxsi turmuşunu barı bir de yakın ayı tutuluğunda Başkırtistan tamaşaşısı, Tereyak ülkelerde de kötü oturganlardır. Uyuzun eğitip gitip tasvirla bizde yakın ayı tutuluğun. Bizde jılıştır əli şuşa jılı mühitke izide. Şəxsi turmuşuma kilgende nərseyin, min de nək qadi kişiler gibi turmuşum var, Allah'a şükür, qaylem var, bağlarım var, indi alar zorlar. Alar üskeşkine, indi sunulab qına səhnəge çıxdım, Ural yıllar aşa. Hem nerse deyip anlatan mı? Çünkü babalar kişkine vakitte alarına kaldırığa birinciden kişi de bulmağandır indi eti yenilerim oğulda. Bu da tuğanlar gönçiptir kaldırığa. Kişiye kim gelir ışanıp kaldırığa hatta irme de ışanıp kaldırasın kilmedi. Küptenge hiyalım bulsa da sunulap kına çıktım. Babalar üst geç, alar müstakil durmuşka bir geçkine.
Бик матур иттереп фатирны сез әле үз йортыгызга алыштырдыгыз. Шундый күркәм ишен чак кына күреп тә калырга туры килде. Анда эш мәшәкатьтә күбрәк бит инде барыбер дә. Бу инде син гастрольләрдә йөргән вакытта барыбер дә иптәшеңә күбрәк төшә торгандыр, аның вазифалары артыбрак китә торгандыр, шулай бит инде. Һәм әйтәләр шундый ир белән хатын мөнәсәбәтен куллар белән күзләр белән белгечләр бәйләгәп караганнар икән. Куллар авыртса, күзләрдән яш тама диләр. Күзләр яшләнгәндә, күзләрдән яш тамганда, сарқыганда, шул куллар сөртеп ала. Сездән инде мөнәсәбәтләр, иптәшеңнең әйтеп буламы, нинди һөнәриясе икән, җырын күтәрешкән, җырын яклап баручы булган кеше турында да азрак кына белешмә аласы килә. Иптәшем сәнгатьтән ерагырак кеше, ул төзелеш өлкәсендә эшли, үзенең ремонт ясау, үй салу, шундый барлык нәрсәне дә белә, үзенең кулыннан килә. Әйткәне бишә, инде менә 3 ел элек квартираны сатып, шәһәр янында 14 километр ераклыкта Күйүк дигән Күйүки дип русчасы инде, Күйүк дигән бистәгә күчендек. Үзебезнең йортыбыз белән, монда инде бу минем инициатива белән эшләнгән эш, чөнки менә эстрадага кергәч, инде ничә еллардан бирле бит, башта банкетлар, җырлау инде 12 елдан бирле, теге кеше белән, күршеләр белән бик проблемны була башлады, тавыш һәр көнне төнгә кадәр җырлыйсың, җырламасаң тавыш ачылмый, репетиция кирәк, шуңа күрә мин бу турыда ныклап уйлый башладым. Мин әйтәм, хәзер кеше беркемгә дә комаша булмый торган шундый йортка күченәсем килде. Үзенең аерым гардероблары булган, аерым нәрсәләрне куярга, шундый вакытиятләрне куярга, квартира җирендә булмый бит инде. Шуны планга карап, иремне аптыратып, менә шулай сатып, шулай күчтек, Аллаға шөкер, менә шулай аерым яшибез хәзер шәһәрдән читтә инде. Җир баласы җиргә тортыла барыбер. Кунакта булган кебек булыйк әле тамашачыларыбыз белән, телевизор караучылар белән ниләр үстерә икән безнең җырчыбыз дисәләр. Менә моның белән бик мактан алмыйм, шулай да безнең кичкенә генә бакча бар, анда инде кирәкле кыяр, помидор, шундый нәрсә генә бер-ике берәр түтәл генә үстерәбез. Аңа бит әле вакыт кирәк, аны үстерергә үзенә аерым бер сәнгать түре бит әле ул шул бакчаларны карау. Шуңа күрә бик вакыт та җитми, ләкин инде үзебезгә кирәкле 3-4 түтәлне үстерәм инде. Сөю турында шул кадәрле төрле яктан, төрле почмактан кереп матур итеп җырлар башкарасың Илзидә. Һәм шундый бер җырыңа иптәшеңнән яраклашмыйча гына шундый бер җырыңа туктау мөмкин түгел. Кулларын назлап сөйгәндә, җанга салкын эшин туңамы? Yazmışımı özüm sayladım Süyü təmin tatımışa Күк мөт парлар яши җирдә Мендәрләргә яшьләрен куйып Мың зарларын сөйли җилгә Ник күзләргә гомер берәү Без килгәнбез яратырга Яратмаган яр белән Гомерләр Яшәмәгез яратмаган белән. Бик кыю алып чыгарга туры килде бит инде сиңа бу җырны. Шуңа күрә яратып яшәгән яшьлектән яратышып, дуслашып, өйләнешкән иптәшең белән яшисең димәк. Шулаймы? Әйе, дөрес. Бу җыр бик күп кешедә сораулар тудыра. Миннән бигрәк тә сорыйлар, син шулай яшисеңме, син болай яшисеңме? Концертларда апалар менеп сорый, концерттан соң шундый проблема уята торган, шундый уйлар уята торган җыр махсус мин аны шулай сайладым. Чөнки тормышта була торган барлык күренешләрне сайларга тырышам. Аерылудан да, хыянәттә, шушындый проблемаларда, чөнки нәрсә дип әйтик, һаман бер төрле бармый бит, тормышта очраган барлык теманы ашырга тырышам. Хәтта үземдә бик булмаса да, бу ләкин инде аны өйрәнә башлыйсың икән җырны, керәсең икән, үзеңнең йөрәгең аша үткәрмичә ул кешегә кермей. Менә шулай тәнкыйт утына тотсалар да, нишләптер бу җыр минем концертларда иң күп алкышларга күмелә торган шундый көчле җыр дип әйтим инде. Һәм аңа хәзер дә язып торалар, кайбер хатын-кызлар бик ачуланалар. Алып ат бу җырыңны, менә теге агитация шикелле йөрәтәсең шикелле, ләкин нәрсә дип әйтим инде, алып атырга да кайвакыт вакыты җитәр, әнде әзерәк алабыз, репертуарны алыштырабыз. Ләкин бит инде менә ул җырга карап кына кешене аерылдырып булмый торгандыр.
өзінің жүрегін де тыңдарға керектер. Шоңа көре шундай жырлар да туа инде. Кеше өзіне қышқырып айтпағанын жыр айта бит. Шулай бит Елзира, сен сахналарға қыю шығып, бұл жырны жырлап, кімдердің жүрегіне тоташасың барып, көпір саласың. Шоңа көре олар өздері айта алмайғына тұрмышта яшағанны көз яшьләренә тиелеп, синең җырны диккәт белән тыңлый торгандыр. Ә инде бу җырга караш белән икенче якка борылсак, синең бик матур итеп клип та төшергәнсең, очрашабыз, очраш. Хыялда. Хыялда. Ә менә монысын да мин дә сорармын. Хыялда булган очрашасы килгән образ бармы? Әллә инде кайдадыр күреп, теге берәү әйтә, әйтәсе җавап бирәс килмәндә хәтта булай диючеләр бар. Киноларда, фильмнарда бар бит, менә китапларда укыган диләр. Ул инде фәкать үзеннән кашу. Булай мондый җавап мин әйтмим, син шундый җавап бирәсең. Менә бу җырны син нинди мисалда алдың репертуарга дияр идем. Бик матур килеп чыккан ул, бик матур. Шыншанында уйландырып та куя торган җыр. Шынлап та ул хыялда калган кешеләр, мәхәббәт булырга мөмкин бит инде. Шуңа күрә һәркемдә дә күп кешедә була торган хис. Һәм инде без менә сәнгать кешесе менә яратмыйча, матур кешеләргә сокланмыйча яшәй алмыйбыз бит инде. Гашик та булырга мөмкин, ләкин шул вакытта тормышны бузмаска мөмкин. Шуңа күрә шуннан да чыккан җыр. Һәм инде менә бу җыр кайчан туды минем теге Восток нәрсә ибе көнчыгыш, көньяк халкларына яратам менә шул як Үзбекстан, Түркия, мәсәлән, шул як халыкларын, җырларын яратам, аларның кешеләрен яратам, матур, матур кешеләр бит инде, матур халык, тау ягы халкы. Шул якларда ял итергә туры килдем яңа Төркиядә. Һәм шушы кешеләргә сукланып, хыялланып йөреп туган җыр бу. Һәм мин аны бик яратып башкарам. Һәм ул җырым инде минем туган тел милли премиясенә лаек булды. Халыкта яратып кабул итте деп уйлыйм. Менә бу бик четерекле мәсьәләгә кагылып үттең. Артистларда үзе елмаеп утыра белә ул минем хәзер инде сорау бирәсене. Артистларда була торган кайбер вакыт эмоцияләр белән бит инде шундый нәрсәләр белән кичерешләрдә халык өчен хезмәттә кайбер вакыт инде күңелдә генә әйтмим бит инде кайдадыр китеп гаилә бузып йөрүләр гашык булулар бар. Үзе гашык булганы бар микән? Кешегә әйтмичә генә сер итеп кенә. Бәлки кемгә дип сорау кирәк мәстердә, ләкин шундый җырың белән бер дулкында булганың бар микән дип сорасак, ни дип җавап бирер икән? Әлбәттә, инде җырларны, матур җырларны, мәхәббәт турындагы җырлар бит инде ул хис белән туа. Гашык булмыйм дип әйтә алмыйм, гашык булганым бар, ләкин гаилә бозганым юк. Һәм тигәлләр инде зур гунахларда эшләгәнем юк. Чөнки мин тәрбия шундый, андай кай вакыт менә уйда булганда эшли алмыйсың. Ләкин инде син сәнгать кешесе икән, бәрбер хисләр булмыйча мөмкин түгел дә. Менә иң мөһиме дип әйтәсе килә, бу җирдә менә болай итеп куярга кирәк. Инде бу миңа да әйтерләр, алып атсаң да була бу сорауны, ник теге әйткәннәр шәле агитация дигән кебегрәк тә. Ләкин тормыш бит, тормышта төрле хәлләр бар, иштәбез, ул артистларда гына түгел, гади халыкта да, без белмибез бит күпчелек, аларның тормышларында төрле хәлләр булуы мөмкин. Тыюлар, менә бу акыл белән тыюлар бар. Үзең үк син киләсе сорауга алып килдең. Тыю бар, тыюлар бар нәрсәләрдәндер. Артист булгач, кеше күзендә булгач, публика дип әйтәбез, публичность, шуңа күрә ниндидер тыюлар куймасаң үзеңә, менә хәтта шул хисләреңне йөгәнли белмәсәң, ниндидер хәтта ризык каба торганнардан үзеңне тотышың, халык арасына чыккандагы аралашуларың белән тыюлар куя алмасаң, синең инде ул популярлыгың бик күпкә китә торган түгел дип әйтсәм, дөрес диярләр. Менә бу хакта Изидан ничек уйлыйбыз? Чынлап та ничектер менә шулай сәнгать кешесе, сәхнә кешесе бүләк итеп жүри деп уйлыйлар. Дөресен әйтик, менә шулай уйлыйлар. Ләкин чынлыкта мин бит инде сәхнәгә бик ерак, узон, ерак юллардан килгән кеше. Ләкин тыныч тормышта да читтә йөрүчеләр бар. Ә безнең тормыш бит инде кеше күз алдында, менә үзегезгә әйтәсез, кеше күз алдында, анда концертка барганда, мәсәлән, концерт вакытында син андый мин андый нәрсәләрне бөтенләй дә башыма кертә алмыйм, чөнки башта кайгырасың, билетлар сатыламы, кеше киләме, анда бернинди кишык-мышык уены теге башыңда да булмый, һәм юк та, һәм үзеңнең иҗат төркемең дә бар бит әле. Әгәр дә син шундый җиңелчә акыллы уйлыйсың икән, тегендә монда алар бит сизәләр, беләләр, сине бернинди хөрмәтең дә калмый,
сүзүндө калмый деп ойлом инде мен аны көрсөткөнүм да жок, жок да. Шуңа да иптеши тыныч көңүл менен чыгарып жиберем экен дейүчүлөр болор. Мына элегине айттың бит әле син. Жылаяк халыкларынын ритмнары, алардын күйлөрү, мунары бик көңүлүңө хуш экен. Айтырга керек, изде өзү да шуларга ошоп тура, эми шулай дейт. Шынап да шулаяк Кавказ халыклары кызларына да ошоп кете. Шуңа инде мен инстаграмдарда да шулай деп көрүп сүйүнөм, сокланам. Көз тимесин сиңа. Иптеши тыныч көңүл менен калам экен. Шанып чыгарып жиберем экен дейсеңер, анын хакында да анын уйларын бизге бир нече гана жүмлө болсо да айтып тынычландыра алабызбы? Иптешим менен бул сахна жолун эстрадага кирүү гастролдорун иптешим менен башладык. Балки ул аңламас да эле мени жүртмөгөн болсо. Ул биринчи 3-4 жылын анын менен жүрдүк. Бүтүн түркүмүмдү ул жүрттү. Хам ул бул кухняны биле. Хазырда бит эми мына зур концерттерин анын менен башкарабыз. Казан концерттерин уланын инде жокусу үстүнөр. Көпмө килүү, көпмө буршылуу, көпмө репетиция уланын барысында биле. Şuna göre ulan onlaydır da bilemin. Lakin indi var indi künçülük. Bütün de yok desem o yalganla olur. Dürüstün ne etken de neyse neşik. Мен өзімде күнлешіп қалар едім енді мәселен. Өзімде қай уақыт аның орнында қоямын өзімді. Шоңа көре келіше, лекин нешлесің енді тұрмыш. Мен шондай кіші болғаш, сахна жолында болған кіші болғаш. Оңларға тырышайын. Шибер хатын билан, сулуу хатын билан яшоолары жеңил түгүлүнде деген жигитлерине де андай жигитлерге эле булай деп да айтып да коялар да теге тыныгына турган көңүл өзүнөн өзү толкунланып кетерге мүмкүн. Шибер дегенде биздин өзүбүздүн татар башкы кызлары да шибер аны айтырга керек. Өзүнүн татар сулуулугу менен да сулуу. Мына бүгүнкү бөлмөдө да биз юкка гана отурмайбыз, резиде ихтибар этип кана. Бүгүн чакырдык биз сени юртуңа. Өзүбүздүн шундай Башкыртстаныбыздын койда кимдер конакчыл жүзүн көрсөтө турган şunday yurtu bilen indi kımızları bilen şunday rızıkları bilen dat tutkan Başkırtstanıbızda konakçılıqnın bir bilgisi bit. Mine şunu şunda sine şunday jıl orunğa şaqırdık. Bu indi şaharıbızın bik matur orununda azıq tülük restoranında aytırga şeylep de alırğa mümkin. Rahim edip. Mine bit indi matur milli. Ay mine şunday özümüzçe söyləşib oturabız. Özümüzdin yoqlarıbızdın ahangın sen şolay Tatarstan qonağına neçektir köngül jılısın bilip de alası kile. Jırlarına toqtalsaq bik türlü türlü planda alar birişme degen jırında bulay dep yazıp koygan edin sen bir ara bik awırgına künlerimnin birisi kelip tuğanda berilgende şul jırğa toqtaldım. Biz astına suqsa yazmış birişme yazmış minim şuldır indi dip жида алға бар алға бар жимилсин таулар ташлар кыялар дусо сине ташласса да уктама язмыш сине дукмаса да сукранма якын эткен сине ташламас ташламас юллар шатларында калдырма. Эйе, бу жырым менин өзүмө да мына стимул буларак өзүмнү нерсе айтым нашар вакытларда, ауыр вакытларда һәр кемнең тормышында ауыр мизгилләр була бит. Бирешмә дип әйтерлек шундый девиз буларак яздырылган җырым. Чынлап та соңгы елларда ул мия гына түгел, күп кешеләр авырлык кичергәндер. Чөнки башта инде безнең сәнгать кешеләр бирәк тә кичерде бит инде, башта пандемия булды, инде менә хәзер мобилизация, юллар бит инде әзрәк ябыла. Шул вакытларда да, аннан соң шәхси тормышта да бераз авырлыклар булды. Менә шу беренчедән үземә деп койдым. Аннан соң менә авырлыкларга очраган, шушы сугышка эләккән кешеләр, күпме аналарының балалары сугышка китте бит инде. Күпме гаиләләр калды, балалар халак булучылар күп. Шуңа күрә менә шундый кешеләргә бирешмә дигән җыр яздырасым килде. Һәм шундый көннәрдә Ирек Габдрахманов җибәрде менә бу җырны. Аның сүзләрен бераз үзгәртеп, менә шушы җырны тутырдым. Бирешме дигәндә, син бит инде әйтергә кирәк 14 яшендә шундый катлаулы операция кичергән кеше 3-4 сәгать дәвамында шул бала кийенгә шундый операциялар кичереп, авырлыкларга бирешмәс кешене шул еллардан үзеңдә ныклап туплап килгәнсеңдер. Ә шулай да әйтеп бетәсен килмәсә дә, инде аралык белән бәйле, инде бәйле
ауырлықлар білен десем де, ол ауырлықлар қой бір вақыт стресс, біз бетенде кетірі, депрессияларға кетірі, мен шул қопыл келіп туған шырақлар бұларға мүмкен жиылып келгеннәрі бар, сен бетенде айтасың, бек кішілерге іштерлерімді ашып бітмейм, іштерлер ашылып бітмейін вақытта, көңілді бек көп тұпланалар алар, ауыр болып жиылғалар бетенде алар. Мен шындай күндерден неше құтыла, Елзиде, шындай күндерде стресслардан неше шыға? Шушы жырларым құтқара, мұңлы жырлар құтқара, бошанасың, дұслар құтқара, мені ауыр дегенден енді әйтіп өтесі келе. Мені жиылып келген деп әйтесіз, ол жиылып келгендір енді мені эстрадаға келгеш. Сұңғы юларда бейректе мені ұзақ юлар дұс болған кішілерімі юғалттым. Юғалттым деп алар пөп-пөте үлдеділер деп әнсіз түгіл, шиітләштік, айырылдық шыңды кішілерімнен, 20 ел бойы дұс болған кішілерімнен айырылдым. Мен мені жиылып келген фестивалды менде мен өзім теге эстрадаға шығып кетіп, сахнаға шығып кетіп, олар білен оралашу кеймесе де, аны оңғарлық еді, лекен білмеймін, нешіктір, менің көтеріліп, біраз көтерілуім ұшамадым, нешіктір, яғын кішілерімнен ирағайдым мен. Ә, келісінше Иракта болған кішілер, мен меңа яғын айып, Ленинде Ирактағы кішілерден досташтым, мен язмыш шулай бұрылды. Яхшы кішілерінің сені аңламасық дәрежеде дұшманға өрілерлік болғаны біле дос болғанша, нашар кішілерінің дұшманы білен қатты дос бол деген халық әйтеме. Өліп қарасаң, бәлкі бұл сөзде де дүрістіклер бардыр. Шоңа көре, нені бір вақытта керек болған дұслық өзінен өзі түшіп қалатырған, иләктен иләне тұрған шұры жеткен деп, бәлкі қабыл етерге керек. Шулай деп болғандыр енді ол. Ойлайсың ба? Һәм алдағы сұрауларының бірсі, сен шу қадар матур деп өзіңді тұтасың. Шондай бір Инстаграмда язмаңда бар сенің бик экономиялы яғы өзіңні матурлауының ол елмайу. Мына қарағызы бүгінде елмайып қана тұра, ол социаль шелтерлерде де, мен сахнелерде де сені көзеткеш, гел елмайып қана тұрасың сен. Ләкенлерде гел елмайып қана тұрып қана өзіңі бик матурлау етіп болмай әлі қорарға да керек. Бар ма сенің өзіңе ғына тәғайынләнген дизайнерларың бар ма? Бар ма тігіншілерің бар ма? Міне бұл шешілеріне түрліше алымнар білен сен ясап, матур етіп сахнелерде балқайсың. Анары киімлеріне бик шундай алып шығасың, экспериментлар білен де қойбірлерін алып шығып қарайсың. Бик матур еттіріп, фотосессияларды. Бұл қақта да шулай ұқ, ел майыдан ғана тұрмай тұрғандыр бет, дейлер тамашашыларымыз. Әлленің де дизайнерларым да ұқ, бір кімім да ұқ, өзім бұл көлмәклеріні өзімнің гәудеме келеш кетіп сайлайым. Мен енді түнге қадар, ерте біленге қадар ұйқыламайша қатын-қыздың бетінде іші бек көп, өзіңіз білесіз, ғойләдә бек көп шөпләп тә бітіре алмай тұрған шондай ішілер бар, шоннан соң отырасың енді шушы ішілеріңе. Түнге қадар мен аларын сайлайым. Хәр жырыма келішілі, мені бұл жырға нендей көлмек бара, нендей көлмек бара, мен оны бек көп ұзақ сайлайым. Бұл менің өзімнің өліп шығарған образларым, сәхна кейімлерім барсы да. Ну, қояндыр олам енді, ләкен өзімнің гәудеңе тұры келгеніне сайларға тұрышам, түсілерін шулай сайларға тұрышам. Шешілерімді шулай өзім барғаным бар көп күні тегі парикмахерскеларға, нелерге, визажысыларға, ләкен бәрі өзім шейттіріп қалдырам енді мен аны. Бек келешілі екені бегірек те көріне. Қайбырақы дизайнерлар ердәмінде көңілді әбілған идеал деп әйтеміз, қиялда болғаны бар киімнің, әмә сахнаға көтерілгенде алар кигені бүтінләй, қайбір артистларыбызда көрәбез, біләбез, бүтінләй үнәп тә бетмей халық. Үнәп теге вакыттагы киімләре яхшырак әйтеп куялар. Шуңа күрә әйтергә кирәк, бу җәһәттән бик матур киімләрдә, соңгы проектларда, соңгы программаларда үзеңне күрсәтә киләсең, Илзидә. Аннары шул кадәрлек менә конкуренция дип әйтик. Шул кадәр җырчылар күп. Шул қадарлық нық белгілі жыршылар, унар концертлар білен. Әйтек, мұна Исия Бәдірденова бізді шул ескетмәлі етіп, бүгінгі күнінерді уақылай нешәнші концерттан, 7-8-ші концерттан уақылай Темаевлар шулай елілер. Шул вақытта юзген балықлар арасында, айрым-айрым балықлар эстрадада, мен шулай өзін тұта тұрған балықлар арасында, көп мәжірші шулар арасында өзінің юлын табарға тұршып, Илзиде Ғұсманда езе. Қорқытмай ма бұл? Нендей күш аласың сен шулар арасында? Міне, лимиті бар аның, сабырлықның, төзімліктің лимиті бар. Шонан лимиті бар аның, нешікте болса сені қысын ите тұрған яқлардан аралана білірге де керек. Ай-хай, бек ауыр ситуацияға тоқталығы әлі? Шыраққа?
Мен инде теге консерваторияла бетерген зур жыршы түгел бит инде. Үзем теге үземнең сәләтем белән, талантым белән, бала шактан килгән моңнарым белән күтәрелгән кеше. Ләкин тырышып теге вокал дәресләр күп алдым, алмадым дип әйтмим. Шуңа күрә минем менә һәр бер адымым да кайдадыр күренгән менә сез күргән җырларым да ул минем өчен бик зур казаныш дип әйтергә кирәк. Башка кешегә ул шүп кенә булып тоелса да минем өчен ул бик зур стимул бирә торган нәрсә. Менә моны җиңдем бит әле, менә моны әйттем дип шулай үземне үзем күтәреп шундый күнегүләр алып дип әйтим инде. Шулай күтәрелеп килә торган кеше мин. Ә инде минем алымнарым, минем концерт программаларым, халык үземнең тамашачым бар, аны күрүчеләр бар. Андый юк дәрәҗәдә булмаса да, шуңа омтылабыз инде. Бик дөрестә бер сүз әйттең бугай, дип килешәсем килә шулмылык минутта. Чөнки дә менә бу формаль рәвештә шул кадәрлек бизәрештәге утлар. Шул кадәрлек күп, әлбәттә матур ул, тыңлап бетеп булмый, айырып тыңлап колак сиңдереп бетә алмый музыкантлар да бәлки. Шул кадәрлек проектларның шоулап, шоу дип әйтәләр бит инде. Булуын бер генә тәмле матур җыр хит булып барып чыккан җыр халыкка ишеттереп, изидәне янә әнә шушы аралыктан биеккә күтәрергә мөмкинчелеге бар. Һәммә гасырлар буена килгәне тик фәкать җыр. Җиңә торганы да, алып чыга торганы да, соңгы сүзе җыр. Менә шул вакытта гына синең булай итеп аласы килә, бу юртыда утырудан файдаланып бер яраткан гына, бәлки ул халык киләреннән берәр куплет җырыңны әйтерсең дә, без менә хәзер азык-төлек ресторанының йортындасында утырабыз да, безнең менә пәрдәләр ачыла да, бөтен тамашачылар безгә, икебезгә, без синең белән мин хәтта менә шәк-шәк тотып торган кебек иттереп утырсам, бу әйтеп Илзида ярлап җибәрсә, без аларны каршы алып торган кебек булып китсен әле. Уянымда сине искә алам, көндә төшләремә керәсең. Язмышымның пар канаты итеп, килә сине генә күрәсем. Ак шишкәләр миңа өзмә дисең, өзмә дисең матур гөлләрдә. Якта алкышлаганны ишетәсеңме? Алкышлыйлар. Экран янәшендә безгә хәтта Зиданның моңлы тавышы таралды. Менә бу тәңгәлләрдән бик матур булып яңгырап. Синең тирән күңел, философик күңел икәненә тагын бер тәңгәлдә кагылдым. Бик матур итеп җырларың репетициясын куясың, ансы бер сирәк кенә чыксаң да Инстаграмга. Көннәрдән бер көнне ике шигырьле дигән шигырь куплетларына тукталдың. Менә әйткәндә аркаларым ишеп китте. Кайдан син шушы шигырьне алып чыгарга уйладың? Ни тетрәтте сиңа бу шигырь юлларында? Аның менә халыкка аңлатып та китик әле, аны хәтта ул шигырь юлларын укып әле күрсәтмәсәк тә Инстаграмга кирип Илзидә Госман битендә сез аны тыңлый аласыз. Мин аны кичә генә кенә күреп хайран булдым. Бер шигырьле, икенче шигырьлегә ничек итеп тормышның дәвамын аңлата? Бу шигырь мин инде күп эзләнәм, күп кенә шигырьләр укыйм, күп кенә шагыйрьләрнең иҗаты белән танышам, җырлар белән танышам. Бу шигырь Исхак Файзуллин шигыре, аның страницасында кергәч, аның шигырьләрен укыгач шаккаттым. Аның русчасы да бар бит, русча варианты. Бу тәрҗемә, татарчага тәрҗемә варианты. Менә кешеләр хәзерге соңгы вакытта битараф, бер-берсенә битараф алар. Ул гомумән теге авырулар гына түгел, тормышта менә кемнең тормышы, хәтта менә кешенең кайгысына сөенгән кешеләр бар. Шундый кешеләрне уйлап, менә башта укыдым бу шигырьне, аннан соң күзләремә яшьләр килде, җыладым. Шуннан соң мин әйтәм, тукта сөйлим әле бу шигырьне дип, мин аны репертуарга керттем, концертларымда да сөйлим. Менә шундый битараф кешеләр турындагы шигырь бит бу. Сиңа еш очрыймын ашарырак дигәннәре, карарак булганнары юлларында.
кызганычка каршы ишрой, бу бүтүн кишиге да ишрой бетиндер. Тормуш мен айтып кеттик бетин тормуш болгач, нашар кишилер ишрой, нишлетесиң деги вагдесинде турмаган кишилер бик көп. Мен ул мени бик титрендире. Мен өзүм теги мактанып айтмайм, мен мен сүз бирем экен, мен аны нишлесем да үтерге тырышам. Үтө алмайм экен, мен аңа гафу үтүнөм. Мен ул бетинде вагда иман дилер. Ә хәзерге заманда ондай нәрсә юк. Ничек уш ала икән Илзида Госман дисәләр, менә шул шакларда хәтта менә Инстаграмнарда тискәре язганнарга бернинди дә уш алмыйм. Ул бит табигат, ул Аллаһ Тәгалә бар ул кешеләрне күрә бит. Яраклашам, просто аралашмыйм инде, яраклашам. Шанышым бит андый кешеләргә, алар белән эшне бүтән булдырмаска тырышам. Бик күп нәрсәгә батырлыгым җитте дип әйтә аласыңдыр. Нигә батырлыгым җитми тора дип әйтә торганы бармы? Менә ансын булдыра алырмы микән белмим әле дигән. Рульдә йөрисең. Бу минем үсеш дип уйлыйм инде. Тырышуларым дип уйлыйм. Рульгә дә утырдым, Аллаһка шөкер. Күп куркулар нәрсә, менә шушы сәхнә юлында гына инде бераз теге борчулар. Бәрәр яулыйсы сәхнәләр, менә уйлыйсың бит инде. Мәскәүләрне яулыйсың бар, башка җирләргә чыгасың бар дип. Менә аны ул хыялларымны тормышка ашырсам ярар иде. Шундый әзрәк ниләр бар. Оқылар бар, но тырышабыз инде алар бирсә. Артистлар арасында төрле кеше бар. Бик авыр итеп әйтә торганнар бар. Бармы сиңа шулай караш белдереп, шуннан күңелең кайтканнары? Ә бармы киресенчә синең күңелне үстергәннәре? Бәлки кемнәрнедер кумирын кебек күргәннәре? Мин таяна торган, сез әйткәнчә, теге күч бирә торган артистлар да бар, андый кешеләр дә бар. Концертларыма килүче артистлар бар. Үземдә менә үрнәк алучы артистлар, менә хәзер вакытта популяр булган артистлар, мин аларны бик хөрмәт итәм. Чөнки алар үз кешеләре белән теге тырышып, тырышмасам бит инде аны югарылыкка ирешеп булмый. Көнчелек бердә юк миндә менә. Бер җирдә болай дип әйтәсең, гастрольләргә чыкмаган, халык белән шундый очрашуларда булмаган җырчыларны җырчылар дип санамыйм дигәнсең. Һәм шулай ук гастрольләргә чыкмыйча гына менә әле әйтеп киткәнчә кемдер банкетлар белән банкетта гына җырлап йөрүчеләр дә бар бит инде. Бу синең икесе ике төрлеме яки икесен берләштереп кайда да халык бит. Менә мин икесен дә укыдым да, әле синең сүзләрне, фикереңне тыңлап, хәзер уртаклыгын табасым килә үзем барда. Кайсы белән ризалашмыйсың? Менә мин үзем шәхсән ничә еллар шулык банкетларда, шулык корпоративлар үткәреп йөргән кешемен, бер генә дә кыенсынмыйчы, чөнки иң тәнкыйт белән дә, мактау белән дә карап сине энәдән күздән үткәрә торган җир менә шул тамада дигән исеме бик яхшы гына яңгырашта булмаса да бик яхшы бер һөнәр ул. Ул сине шул хәтле өйрәтә, тәҗрибә тупландыра. Ә икенчесе халык алдына, монда да бер халык. Ә икенчесе халык алдында чыгып, син артист булып җырлау. Бу хакта син икесенең аралыгында ничек, нинди уй йөгертәсең? Мин үзем дә шушы тамада булып, иң беренче банкетларда үземне сынап, үземне батырлыгымны, үземне ачып, теге халык белән бер нинди аралашмыйча, контакт булмыйча сәхнәгә менеп булмый бит. Шуңа күрә мин күбрәк банкетлардан ачылган кеше. Мин монда әйтәм, менә бар бит безнең артистлар, җырчылар ике төргә бүленгән безнең. Менә күзәтеп барсагыз, берсе бер төрлеләре аларның бөтенләй дә районнарга, авылларга чыгып интегеп, теге гастроль тормышлары юлларда этләнеп, шундый азапланып йөргән җырчылар түгел. Алар бары тик Саленка концертларында мине ачуланырлар да инде бу сабы. Саленка концертларында теге акча түләп мәдәр инде шулай катнашып йөрүче бер төрле артистлар бар. Аларда җырчылар, алар бәлки затлырак та күренәләр, бәлки исемнәре дә бар менә. Ләкин алар бөтен авырлыкны күргән татыган җырчылар түгел, аларны хәтта халык та белмәскә мөмкин. Ләкин болай дип әйтергә мөмкин, безне бүлдереп теге якта. Көндәшкән кебек булып китә бит әле сез ул сөйләшү дияргә мөмкин, чөнки алар мадди яклары кайгыртылган. Аларның мадди яклары яхшы. Алар дулкын өстендәге май кебек кенә җырлап яшиләр. Сәләте бар, җырлыйлар шулай. Халык белән авылларга хәтле чыгып, беренчедән халыкны әлбәттә сөймәсәң алай йөреп булмый. Икенчедән шул әлеге дә баягы мадди ягын да кайгыртыр өчен тәҗрибә җыярышын гына чыкмый бит инде артист. Караңгы көненә икмәгенә ипенә акчасын алып кайтыр өчен дә. Акча нинди роль уйный Илзидә Госман тормышында? Кем кулында, иптәшендә микән, акча үзендә микән дисәләр? Дөресен әйтергә кирәк, ул бик әллә ни күп түгел, булмаса да акчасыз тормыйм. Шул акчам табам да концертларда, шул концертларга кереп китә.
Onda sahnege, siyomkasına, fotosessiyasına, külmeklerine onlar bir köp akça tıralar. Şuna göre işlegen akça benim şuna kırıp gideyim. Yaşım işlegen bu oylanı tutuğa. Tekmini tutuğa. Tege akçanı ultuta deyip ayırım andi nerseler şıkkanı yok. İndi tuğan yaklar turunda eliksinde sülüşken bulğaj, min uxatı tuktalıp da durmadım, bilişmeler olğan, edip bitindi ötken taşılar. Lakin min barı bir Instagram'da senin bir yerinde küzlerim yeşlendi oqıp, şunday maturğana təbiğat kışağında oğulının təbiğatında külünüp durasım. Xam suay deyip yazgansın, ey soğınam, eremeliklerini, etkey sızgırıp, kütü kütkenlerini, enkey, mine izlep yürgenlerini koyda iken yok tibetip deyip, mine şu vaqıtlar soğındıramı, tüşlerge kiremi. Şu vakitler eninin kitüleri vaktinden sonra jırlarını sen sahneleştirgende çıkarganda da bir katı aşı, aşırgalanıp, şunday halklarga engeller durumdaki jırlarını anlatmalar bireydin. Tuğan yaklarına kimler ya koydu birisin, kimler senin tutaşaşı ol tuğan yak, ilerin negizlerin bile? Tuğan yakta jeykini otna sayın diyerli koytabız, özümüzün tuğan yurtka. Onda elim bizim umartalıklar da var, aulda umartalık tutabız. Bu umartalıktan da tügel ümmen tege sağınudan, yani sağınudan siz ekken Big Motor uramda bizim iyi biz ornaşkan anda eremelik başlanan iş günü iyi. Ondan sonra tavasında indi zor boğa var idi. Hazır indi o boğanı bitirdiler. Trassı uza bizim, neden asfalt yolda var. Mine şunda eremelikte üstüm indi. Anda su kıyınıp, bütün jırlap, oynap, şu eremelik mine tüşlerge kire. Yıllar ötken sayın küzlerge yaşlar kile hazır. Yıllar ötken sayın sağındırıp iske tüşen. İyi tertipsizlenmeyen mi? Belki joza olgan çok buraya hatırdan bilik iş aktağı. Mine şunun için ilekken idim ya deyip. Mine min tege tüpşik balaydım, şıgıp koşaydım, irte evlenine. Koyak jeykini, iyi eni mine kışkırıp izlep tayırganı bulgan indi. Min indi zengerlengen şi suda buada kıyınıp, şımırtlar aşap, koydalar bakşağa kırıp, mine şulay günler boyu şula koşup koytmağan vakitlerim var idi indi. Lektir edip eni mine bir koşanda kul bilen sokmadı. Etigine tege gazet bilen sıpıra tırgan idi. Elek miydi ya olay? Olay elek miydi. Neşiktir min tanışırak, lakin ostırtınrak özümdekin işle beri tırgan. Şunları balaydım min. Mine bu yılma yılı minutlarda, şunda sen bitindi oğul jillerinde bir gerek de andaylar, şıraklar bula ol. Tege belekiden beleki oğul bulsa, dağın da kızıklı şıraklar. Nindi şunday birer hal iske düşüresin. Belki bir iki misal kilip çıkkan, ulamağan da kilip çıkkan, senin için bir dolkınlandıra tırgan, halı için bir küle tırgan ulamastan birer mezek hal, kızık hal. Sek ne bilen, konsert barışında mı? Mezek haller köp bolup tura indi, her gastrolge barganda da kızık şuna göre de min yaratam. Birlikte oğullarga yürge yaratam. Köp artistler indi gajeplenerler de bitin, bir köp artistler alar tege zurraq sahnelerde, rayonlarda gına, şehirlerde gına jürerler. Lakin şehirler bilen bir retten, rayonlar bilen vaq oğullarga da jürge yaratam. Çünkü şu şehirleri bulğanga, gadi xalık bilen işraşıga yaratam. Eyvirlerini unutup kaldırıp, kayvağıp tege sapagi bilen gine birisinde şula şıgış yasadım, uzun, yarı yerli uzun külmeklerim buldu. Tege bütün ayak kiyimlerim kalgan idi. Birisinde hatta təqdim yasadılar. Birisinde yine tölümüne iş avulda, minam yazıp da şıkkan idi mindi, dedi. Mene şimdi kızık haller gelip şıkıp durayım ya, oğullarda, rayonlarda. Senin konsertin de yanası, sonrası rahat deyip, konsert deyip adalgan. Çılay bit? Rahat kişisin. Sülyaşırga rahatsin, yağımlı rahatsin. Şundan son, nindi güne tema kirsen de yüzüp, cevaplarlık özünün belki yıl senin için jır sanatında belki tecrübedir. Tecrüben varlığı bilen rahat kişisin. Şuna göre rahat kene kıska sıralar bilen topşuğunu kızganışka karşı ahırına yakın aydabız. Bik yaratkan yol minutların hem bik yaratkan tengel koyda. Yaratkan yol minutlarım ul minim unça kuru. Mine vakit jitsemden kış günü şangışu, dostlar bilen işraşu, rahatlanıp bütün borçularını unuturluk, sülerlik, elge Allah'a şükür. Dostum var, bir iki gün ayında var. Şular bilen işraşu, dostlar köp, lakin mine şunday sirlerini aşırlık. Bütün nerseni, bütün turmuşta bulgan, vaqlıklarını unuta turgan, sülerşe turgan, şunday dostlar bilen işraşkaş yol alam. Bik uz etken gine asıl, mine şulay şiber, matur, şunday gövdeli, güzel bulup durur için.
Нинди диета мол, ни белән бәйле икән? Мин аны үзем дә белмим. Диета тотканым юк. Диета тотсам тәгә давлениеләр нәсәр төшеп итә, гемоглобиннар төшеп итә шуңа күрә. Ашым бит тәмле шарга яратам. Кызганычка каршы дип әйтим мин дә. Тәмле шарга, ләкин эз шарга. Сейчас ташым, еш ашым, ләкин чамасын белеп ашым мин. Эш пишмәк яратам, манты яратам, итлей берләр яратам. Нәрсә дип әйтим? Балла теге тортлар да яратам мин, айрым тортларым да бар, ләкин итлей берләрен күбрәк яратам, нишләп тор шулай. Үзем телес йолдызы астында туганганмын. Үзен эшкә. Әйе, үз. Ул итне ашагач каясың әйкән дип утыра торган бер тамашачыларыбыз. Бик яраткан мизгеле нинди икән? Дисәк. Апрель, май айлары теге берләр уянганда, менә ул вакытларны бик тә яратам. Ләкин һәр мизгелнең бит матур, һәр шырның матур вакыты булган кебек, һәр фасылның матур вакытлары бар. Көзне менә кем ничек яратмасың инде, төрле төсләр белән сарылар, нинди кызгыл төсләр барсы да керә. Кышны ничек яратмыйсың, бураннары белән шуңа күрә. Айырманы әйтеп тә алмыйм. Таңны ныграк яратамы, бик кайсысын, кишнеме? Таңны дөресен генә әйткәндә яратам дип әйтә алмыйм, чөнки мин үзем төне буе эшли торган кеше, эшкә тора торган кеше, иртә белән иртә торырга бик яратмыйм инде. Бу мин кем диләр, сава, ябалак. Үзем төнлә эшләп, иртә беләнгә әле минем 11-ләрдә минем организм әле уянып кына килә, шуңа күрә таңны яратам дип әйтә алмыйм. Ашык кеше әйтәм турыздан, шуңа күрә кишне яратамдыр инде. Кишне яратам. Бик тәнкыйтьләгәнне яратасың, бик мактаганны яратасың. Икесен дә яратмыйм. Бик алай тиге. Бөтенләй мактап бетергән кешеләргә дә ышанмыйм. Ничек булган шулай әйткән кешене яратам. Менә дөресен генә әйткән. Турыдан гына сиңа куштанланып тиге, ой, менә булай дигән кешене бүген мен дә аңламыйм. Кеше чөнки кимчелексез кеше булмый, хатасыз да кеше булмый. Турыдан гына әйткән кешене яратам. Үзем дә шулай әйтәм. Бик зур хыялың Илзидәне ничек итеп күрү киләчәктә һәм тамашачыларыбызга, телевизор караучыларыбызга әйтеп калдырыр теләкләр. Әлбәттә инде һәр бер җырчының хыялы ул халыкка якын булган иң хит җырны тудыру, халык яратуы, халык мәхәббәтен казану. Менә шундый хәзер дә бар яраткан тамашачым, ләкин бу тамашачыларым күбрәк булсын иде киләчәктә. Хәзерге вакытта яраткан тамашачыма иң зур теләгем бер гаиләгә дә хәсрәтләр килеп кермәсен иде. Югалту, балаларны югалту, туганнарны югалту хәсрәте, үлем җитем килеп кермәсен иде, безнең илләребез тынычлансын иде. Әмин үз чиратымда бөтен телевизор караучыларыбыз исеменнән шундый матур, ише тышы балкып торган җырчыбызга, Илзидә Госманга болай дип әйтер идем. Халык киләчәктә сине яраклардан күреп белсен. Иҗат дөньясында белсен кемлегеңне, тынмый сайра, тыйып яшә, уңышлы ит һәр көнеңне, белер өчен бәхетләрдә килереңне, күрер өчен киләчәктә бәхетләрдә килереңне. Кичәләрдә Зифа апаң инстаграмнар буйлап, тапшырулар буйлап, синең күңел белән яшәп алган аралыкта гына туган шигъри юллар белән саубуллашам, уңышлар теләп кенә Илзидә. Зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен, Зифа апа. Һәм дә Туган тел каналына зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Минем җырларымны халыкка таныткан өчен һәм шушы тапшыруыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Вакыт шул кадәрле аз, соңга калганда шулай бит Илзидә. Вакыт шул кадәрле күп көткәндә, соңга да калдырмыйча, көттермичә дә бәхет юлларыннан атла дип эндәшәм Илзидәгә һәм тамашачым сиңа. Алдагы очрашуларга кадәр исән сау булыйк.